Идел буе дәүләт физик культура, спорт һәм туризм академиясына төрле милләт балалары җыелды. Биредә күп милләтле якшәмбе һәм этномәдәни компонентлы мәктәпләрдә укучылар фестиваленең гала концерты узды. Әлеге чара Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елы кысаларында үтте. Җиңүчеләр кемнәр? Алдагы репортажда. Абхаз халкының Сакартвела дигән өдәртле матур биюендә тугандаш халыкның горур кайнар халкы, башка халыкларга карата дустана мөнәсәбәте чагыла. Вокал номинациясендә дипломга апалы-сеңелле арытюняннар лайык булды. Алар үз ватаннары, кояшлы Әрмәнстан турында җыр башкарды. Сәхнәгә беренче тапкыр гына чыкмасалар да, йөзләрендә дулкынлану сизелде. Мин аларның ничек талантлы ягыннан үсүләрен күреп, алар белән шатланып, алар өчен шатланып, алар белән горурланып, шулай итеп районнарда йөрдек. Төрле милләт балалар бит. Анда берсе генә булса әле бер хәл иде. Монда төрле милләт үзләре шундый оста, шундый талантлы балалар, соклангыч. Мин алар белән горурланам. Быел фестиваль 7-нче тапкыр үтте. Татар, башкорт, рус, мари, грузин, әрмән, башка милләтләрдән булган 1000-нән артык бала катнашты. Шуларның 200 якыны зона турларын узды. Балаларның чыгышлары хореография, вокал, халык иҗаты номинацияләрендә бәяләнде. Мин бу конкурста җырладым. Бөдрә таллар җырны. Миңа монда бик ошады, чөнки монда бик күп милләтләр балалары, мин алар белән дус. Менә бүгенге туган телләр елында алып барыла торган шушы матур фестивальнең гала концерты ул безнең барыбыз өчен дә зур бүләк. Ни өчен дигәндә, президентыбыз тарафыннан игълан ителгән туган телләр елында безнең татар мәктәпләре, рус мәктәпләре, чуаш, мари, мордва, еврей компоненты белән булган мәктәпләрдән балалар катнашып, үзләренең чыгышларын безгә күрсәтәләр. Ул безнең җәмгыять өчен бәйрәм, ул безнең әти-әниләр өчен бәйрәм, ул безнең тормышыбызның тынычлыгы, аның иминлеге, аның бәхете һәм аның сафлыгы дип әйтергә кирәк. Чөнки әгәр дә балалар сәхнәдә җырлыйлар, бийләр, сәләтләрен күрсәтәләр икән, димәк безнең күңелебез тыныч һәм киләчәгебез ачык һәм өметле дип әйтергә кирәк. Барлык катнашучылар да призлар алды. Гран-прига Жемчужинки вокаль ансамбле лайык булды. Фарис Мөхәммәтов, Ралина Брамова, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.